Единственный человек, которому можно доверять все свои секреты, это муж. Он никому не расскажет. Он ведь даже не слушал. Міне бүгін мысалы соңға қалмасаң ярамайды емес сен, а? Неше мәртәбә язлар үтелгән, неше ялгышым күңел кителгән. Дәшәмен сиңа, дәшәм иргәләп, күрешмәдек соң, нигә иртәрәк? Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә гомерлек ярым. Туялмый сине күреп күзләрем, бетәрлек түгел әйтер сүзләрем. Күпме гомерләр заяга үткән, кире кайтарып эх булса икән. Ник яннарыма сыңарып килде, ник күренмәдең, син кайда идең? Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә гомерлек ярым. Туялмый сине күреп күзләрем, бетәрлек түгел әйтер сүзләрем. Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә гомерлек ярым. Туялмый сине күреп күзләрем, бетәрлек түгел әйтер сүзләрем. Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә гомерлек ярым. Туялмый сине күреп күзләрем, бетәрлек түгел әйтер сүзләрем. Туялмый сине күреп күзләрем, бетәрлек түгел әйтер сүзләрем. Бетәрлек түгел әйтер сүзләрем.